Dünya күләм танылган талантлы музыкант башкаручылар аш-су бүлмәсендә шулай ук талантлы булырмы? Игътибар, тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышында мульти-инструменталистлар, җырчы һәм музыкантлар абыйлы-энеле Муса һәм Гайса Маликовлар. Шимбә көндезге сәгать 11-дә TNTV каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.